Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Намаз Аллаһы Тәгаләгә билгеле рәвештә күңел һәм тән белән гыйбадәт кылу. Намаз турында тагында күбрәк мәгълүматны бүгенге җомга вагазын тыңлагач белербез. Аны Күкмара районыннан Рәдиф Тимиргалиев сөйли. Аллах Субханаху ва Тааля намаз эшенә күп төрле серләрне яшерде һәм Коръәндә шул ук турыда әйтте. Инна салата танха анил фахшай вал мункар. Намаз кешене бузыклык һәм яманлыктан саклый. Һәм намаз адәм баласын әлбәттә инде җәннәткә кертә торган бер шушындый юл. Чөнки безнең шушындый бер әйтем бар. Тәһарәт намаз ачкычы, намаз җәннәт ачкычы. Ягъни кеше тәһарәт ала намаз укыр өчен. Тәһарәтсез намаз дөрес түгел. Инде намаз укый җәннәткә керү өчен. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә иң беренче сорау бирәчәк: намазларыңны үтәдеңме? Кая синең намазларың? Ягъни намаз ул нәрсә? Намаз ул Аллаһ Тәгаләнең хакы. Аллаһ Раббыбыз безгә гомер биргән. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә яшәеш биргән. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә шушы җир шарын бишек кылган. Раббыбыз Аллаһ безне җир йөзенә булай гына җибәрмәде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне кайгыртып тора. Ягъни безнең тормышыбыз, яшәешебез тәртип булсын өчен. Чөнки карагыз, намазда шундый хикмәт бар. Көнгә 5 вакыт намаз, иртәнге, илә, икенде, ахшам, ясту. Адәм баласы шушы намазлар арасына үзенең көндәлек мәшәкатьләрен тутырып куя. Ягъни инде шушы көнен, ул инде хәзерге телдә атала time management дип, бүлү, аны төгәл һәм кирәкле итеп куллана алу, вакытны әрәм-шәрәм итмәү, шулай ук күңел тынычлыгы. Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп намазга басканда, әйтелә хәтта инде кулларны күтәргәч, кул арты белән дөньяны артка ыргытасың һәм Аллаһ Тәгалә каршына басасың. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә каршына баскач, нинди ният белән, нинди теләк белән, нинди дугалар белән, нинди сүзләр белән син басасың, әлбәттә кешенең күңелендә шушындый бер уй-фикер булырга тиеш. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Аллаһ Тәгаләне күргән шикеллек итеп укы намазыңны. Әгәр дә алай булдыра алмыйсың икән, ул сине күреп тора торган итеп булса да укы диде. Менә шушыннан килеп чыга да инде Аллаһ Тәгалә каршына басып шушы намазны үтәү адәм баласының дөньясын да, ахирәтен дә тәртипкә китерә. Аның күңел халәтен, эчке һәм тышкы халәтен тәртипкә сала. Ягъни намаз ул адәм баласын бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхеткә илтә торган шушындый зур гамәл. Әгәр дә адәм балаларына шушы намазны укы, әйдә шушы намазга бас, әйдә намазыңны торгыз, әйдә инде намазыңны булдыр дигән сорау белән килсәң, ягъни тәкъдим белән килсәң, адәм баласы шушыннан качу ягын карый. Кемдер әйтә пенсияга чыккач укырмын, кемдер әйтә бераз вакыт үткәч укырмын. Ләкин вакыт җитми, вакыт үтеп китә, без аны югалтабыз, безнең көн артыннан көн югала, намаз үтәлми. Ләкин җәмәгать бу дөньядан киткәч, Раббыбыз Аллаһ каршына баскач, иң беренче сорау шушы намаз турында икәнен әгәр дә без онытмасак, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә без әлбәттә ашыгыр идек. Шуңа да хәзерге көндә мөмкинлекләр бик күп. Инде кеше төрле яклап уйлый ала, төрле яклап фикерли ала. Әлбәттә моның өчен бик мөһим кешенең әйләнә тирәсе. Иптәшләрең нинди, син шундый. Әйләнә тирәң синең нинди, син шундый. Әгәр дә син яхшылар белән йөрисең икән, яхшы буласың. Начарлар белән йөрисең икән, син яхшы булсаң да сине начар дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә кушкан шушы намазны инде һәрберебезгә дә вакытында тиешенчә үтәп, шушы дөньяда да инде безгә Аллаһ Тәгаләнең тәртибе буенча яшәүче һәм ахирәттә дә шушы намазларыбыз өчен сөенүчеләр җөмләсеннән була алсак иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәгазьләрне 15 яшы тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tvvagazbitirshik.yandex.ru. Бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.